Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген студия кунагы Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла. Сүз аның тарафыннан язылган «Анам теле» дип исемләнгән китап турында. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Үткән ел азагында нәшер ителеп тә күзгә башка күренми калган бер китап килеп эләкте кулыма. «Анам теле» дип атала ул. Авторы Татарстанның халык язучысы Рабит абый Батулла. Рабит абыйның китап арты китап чыгаруына күнеккән булсак та, бу китабы бик үзенчәлекле. Шуңа да без аны бүген студияга үзен чакырга булдык. Хәерле көн, Рабит абый. Сен саулармысыз? Менә шундый китап, «Анам теле» дип атала. Фат Галимуллинның әйтүенчә, раславынча, катлаулы ягынның Коръән китабына шәрехләп әзерләгәндәге эш күләме белән чагыштырырлык дип әйткән бу китапны сез озак яздыгызмы? Беләсезме нәрсә? Тел пычраклыгы күзгә ташлана башлагач, радиода, телевидениеда, газета, журналларда, кешеләрнең чыгышларында, галимнәрнең, тел галимнәренең чыгышларындагы булган хаталар бар. Менә шуңа эшем пошканнан мин кулыма каләм алдым. Ләкин ниндидер китап язармын дип уйламадым. Берәр мәкалә язармын әле дип, булса да язармын әле дип төрткәли бардым. Куен дәфтәргә. Мин аны кайсы тапшыруда, сәгать ничәдә, кайсы журналда, кайсы биттә, никәнеген авторларын әйтеп, галимме ул, анда яки укытучымы, тел укытучысына шуларның хаталарын күрсәтергә тырыштым. Ул җыелып килде дә, шуннан соң инде китапка әверелде. Туган тел бар, ана теле бар, татар теле дигән сүз бар. Аларның бөтенесе дә хаклы яшәргә. Ләкин ана теле алдан йөрергә тиеш. Bütün Türkiye халыклар, безнең тугандаш халыкларыбыз анам теле ди, ана теле дип сөйләшә. Без туган тел дип сөйләшәбез. Туган теле дә яшәргә хаклы. Менә шуннан чыккан әйбер ул анам теле дип китапта атала. Ялгышлар, аннан дөрес сүзләрне дөрес язмау. Аннары алар гына түгел, монда ачышларда бар сүз әйтмешләр. Күп кеше мәсәлән белмәскә мөмкин ул сүзнең каян килеп чыкканлыгын, Ләкин менә шул сүзләрне укыганда сезгә үзегезгә әлеге дә баягы күбрәк теге шаяннар, тапкырлар мәҗлесен алып барган кеше буларактыр инде Рабит шыттыра дигән сүз ишетергә туры килмәдеме? Туры килде. Арттыра дию дә бар, шыттыра дию дә дөрес түгел дип әйтүләр дә бар. Ләкин менә бит галим аңа кереш сүз язган. Профессор, тел галиме. Тел галиме. Миңа шул җиткән. Инде берәүдә хатадан хали түгел, бардыр, миндә дә хаталар бардыр. Ләкин бит мәсәлән салышты белән сабышты дигән сүзне бутап язалар бүген көндә профессионал язучылар. Һәм ул нормага әйләнеп бара. Нормага әйләнеп. Менә сабышты белән салышты дигән сүзне бутый татар язучысы. Моңа ничек карарга кирәк? Юкса бит сабышты дигән сүз ул тирәнрәк, ул психологик әйбер ул. Салышты, йоклаганга салышып тыңлап ятты. Симулянт. Йоклаганга салышып, кыланып, сер ала тегендәй кешеләрнең пышып-пышып сөйләшкәнен тыңлап ята. Сабышып, ширгә сабышу Сабышу, ширгә сабышу. Менә баланың фаҗигасын уйлый, ширләргә сабышты, инде ширгә сабышты, салышты түгел. Һәм мондый мисалларында бихисап бу китапта, Бөтенебезгә менә бу тел өлкәсендә генә түгел, гомумән миңа калса һәр татар гаиләсендә булырга тиешле китап дип саныйм бу китапны. Ләкин шуңа да карамастан китапны китап кибетләреннән табып булмый. Бу һәр дикторның, һәр татар теле укытучысының сәхнәдән сөйләшү нәфис сүз остасының кулында булырга тиеш. Нәфис сүзгә алынган кешеләрнең кулында булырга тиеш, тукталы ничегрәк икән бу карап алырга кирәк булса да бит. Анда тәгъбир бар, тәкбир бар, аларның бөтенсен бутыйлар инде. Тәгъбир булса, бер җөмләнең бер кисәге. Тәкбир булса Аллаһны мактау сүзе.
тәкъдире дә бар аның килеп катнаша бит. Менә шушыларны бутамас өчен чыгарылган китап инде ул. Мин аны бит хыялым шушы иде. Менә бүтән радиодагы дикторларга, телевидениедагы дикторларга һәрберсенә бушлай бүләк итәргә исәбем бар иде минем. Ләкин кызганыч ки ул татар телен яклау, саклау буенчагы тәшкилат тарафыннан чыгарылган бу име. Марат Гатович Әхмәтов ярдәме белән чыккан китап бу, аңа рәхмәтлемен. Мәсәлән, финнәр 17-18 елларда алар Россиядан аерылып чыкканнан соң финнәр мустақил дәүләт булды. Иң беренче эш итеп аларның парламенты тел турында канун кабул итте. Чөнки фин теле, швед теле буенча, рус теле буенча, оннан соң немец телләре, француз телләре буенча шуарланып беткән иде, тел калмаган иде финдә. Чөнки ул Россия карамагында яшәгән ил. Россиянең башка телләргә мөнәсәбәтен үзегез беләсез име. Менә шуннан соң шиш тарту башланды. Онытылган сүзләрне, онытыла язган сүзләрне, фин сүзләрен кире кайтарырга бу указ, фәрман чыкты шулай. Булмаганнарын булдырырга. Булмаганнарын уйлап табарга. Шулай итеп фин теле шул кадәр нык систарды, бүгенге көндә бит татарлар анда күп яши. Иң саф телләрнең берсе фин теле дип санала. Менә ничек эшләделәр алар име. Шулардан үрнәк алырга кирәк. Әйтик, французлар да шушы кешене эшләде, төрекләр дә шушы. Төрекләр дә шул яңа сүзләр булып чыгардылар, име? Менә бу ясалма сүзләр дигән исемлеге дә бар монда. Ләкин ясалма сүзләрне уйлап тапканда, хоп итеп авадан гына алырга ярамый. Нигезләргә кирәк, име? Мәсәлән, ул бит менә ниләр, текә малайлар дип сөйләшәләр бит. Крутыйдан турыдан тур. Менә алдык та куйдык. Текә, бу крутой. Юк бит, ул хәтәр малайлар. Хәтәр ул куркыныч дигән сүз, ул сугыш дигән сүз, гауга дигән сүз хәтәр име. Менә бу да ачыш. Бу да ачыш. Шуңа күрә уйлап чыгарылган тел, татар теле, ана теле кануннарында уйланып чыгарырга тиеш, кагыйдәләренә буйсынырга тиеш. Шит телдән кергән сүз үз кагыйдәсе белән керсә, руслардан без шулай алабыз. Ничек руслар әйтә, шулай әйтәбез. Юк. Шит телгән, башка телләрдән кергән сүзләр татар теле тегермәнендә тартылырга тиеш, татарлашырга тиеш, һәм ул кирергә тиеш. Бу телне байыта. Мәсәлән, әйтик, рус теленә все что дигән сүз шутки дибез. Ул рустан кергән. Ул тартылган, ул татар сүзенә әйләнгән. Шутки син барып кайталанда име. Бигә бу телне байыта. Все что син телне боза. Бу кырама телгә китереп чыгара. Ямаулык шикелле була. Ул ямаулык инде. Теге дәрдемен әйткәндә. Катыштырма, ләкин телгә тел уйнатмак наданлыктан әсәрдер. Менә шушы тәҗрибәләр мин моны чыдый алмадым, шуңа күрә шулай яздым. Рәхмәт хезмәтегез өчен, без аны кулланыйк.